Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радиосының шимбә тапшулары дәвам итә. Әдәбияты сәхифәләре дигән циклдан, хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезнең игътибарга Әхсән Баян шигырьләреннән төзелгән Күңелдәге язгы уфыклар дигән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрләрне Татарстанның халык Россия Федерациясының атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укый. Кошлар кебек очып китәр идем киләчәкнең җылы иленә. Калыр иде ләкин туган җирем, икәү түгел, ул бит бер генә. Туры килгән миңа шушы заман, аны бит мин сайлап тумадым. Ничек китим ләкин, халкым тик бер, икәү түгел, илем, иманым. Бу тормышта, мәхәббәттә, эштә алданулар барын аңлагач, табынам мин илгә һәм Аллага. Алар мине, беләм, алдамас. Очып китәрдәй булам, кайтып җитәрдәй булам, туган гына якларга, үскән генә чакларга. Дәрьяга төшәр идем, дулкыннар кичәр идем, агысса түзәр идем, колачлап йөзәр идем. Барыр идем күлләргә, әнкәм исән көннәргә, әткәм булган җирләргә, җәйге яшел җилләрдә. Җәйге яшел җилләрдә, яшьлек дигән илләргә, кайтып җитәрдәй булам, очып китәрдәй булам. Илгә кайттым. Илгә кайттым. Сабый чакның урамнарын урадым. Туганнарым, сөйгәннәрем, сез кайда дип сорадым. Мин аларга саумысыз дип кулларым сузалмадым. Битләремне учка кысып сызландым, түзалмадым. Янкеләр әйтте шаулап, чишмәләрең кипмәгән. Бу дөньяга кемнәр генә килмәгән дә китмәгән. Малай чагым эзләреннән агым сулар буйладым. Агым сулар буйлаганда яшьсез генә еладым. Сагынам дип әйтеп тормыйм инде. Юк, авылым истән чыкканың. Сагындыра чаккан кычытканың, баллы су чирткән кушкаем. Бала чактан бирле ачысын да, төшесен дә бирә килдең бит. Һич бурычым бетмәс, күпме генә эшли алсам да мин игелек. Түбәтәйле күрше бабай белән шәрә башлы тавым эндәшә. Ешрак кайт син, балам, озаклама, онытсыннар инде димәсәң. Нишли алыр идем, кайтсаң ярый, кайтмасаң да ярый дисәгез. Шуны уйлап бәлки, без бәхетле, йөрибездер, шуңа исән без.
сабаклар. Кайда калды ул вакытлар? Үткәннәрне без элек кабатлау дәресләрендә яңарта торган идек. Тормыш биргән сабакларны яшибез истә саклап. Төшенсәк, төшенмәсәк тә булмый ләкин кабатлап. Аңлашылып җитмәгәнне хәзер төшенер идек. Үкенечләрне төзәтеп, акка күчерер идек. Инде ярлы кагыл диеп уйлыйм мин ул чакларны. Дуга сыман ятлап йөрим онытылмас сабакларны. Казан күзе. Аргы кабан, бирге кабан. Калабызның ике күзе. Ул күзләргә карап, ләкин без күрмибез үзебезне. Казан күзе буйык, тонык каплагандай туман болыт. Табиблар әйткән чакта булган микән катаракты. Күрмәс өчен шашкан илне каләм белән әллә инде күзләренә ул кадаган һәм сукрайган шулай Казан. Ауру килми бердә юктан. Кемнән булса бәлки йоккан. Беләм килгән борынгыдан, тәкъдиридер шундый булган. Борынгыдан башлап чырлар түккән аңа пычрак сулар. Гавам түккән рәнҗешләрен, кара көчләр нәҗисләрен. Төптә ята канлы язмыш, ята мәкер, нәфрәт, каргыш. Халкыбызга яла ягу, дегетләнгән кара агу. Шул пычракка батып имеш, ята өелеп алтын көмеш. Алу тиеш төшеп төпкә, күп заманнар шуны көтә. Күз күрешен тапкан чара, табиблар хәзер кайтара. Бармы бездә андый табиб, читләргәме эзләп барыйк? Эзлә халык, күр үзеңне, дөнья бит бу ач күзеңне, үзең ауру, үзең табиб. Эзләп табыйк дава, табыйк. Тырышлыклар бушка булмас, төпкә төшеп балкыр кояш. Төптә балкыр көмеш, алтын. Бар шаныш синдә, халкым. Көмешләрем, алтыннар җыя алмадым. Җинадым тиешләрен. Мультибайлар бар-барын. Мин дә тик бирешмәдем. Түкмәдем дә чәчмәдем, шөкер диеп яшәдем. Байлыгым көмешләрем, көмешләрем чәчләрем. Зиңдиңиде, яш нурлар сибелләләр, керсен өйгә язлы хәбәр, ачылсын тәрәзәләр. Кайтканда калдылар казлар, акканда сыңлы бозлар, тәрәзә юлга кызлар, тәрәзә юлга Агасулар белән кайгылар авыр сүзләр, юла шикендәшүләр, яктыра балкы йөзләр. Җырларга күчкән калбилләр, безне аңлаган куллар, узгата гаҗәп уйлар, узгата гаҗәп уйлар. Тәрәзә юганда, сокланмый кемнәр чыдар. Чиберләнә бара кызлар, яктыра бара еллар. Төшеп алыр безнең куллар, сикерегез биектән,
Avışır şahlar jitken, avışır şahlar jitken, avışır şahlar jitken. Киң урамда кояш бәйрәм итә. Аңа кушыла кызлар тавышы. Чәчәк сайлый кызлар, сөенечләре шелтер-шелтер гүя язгы су. Ә кибеттә алтын сайлый кызлар, чәчәк кенә җитми күрәсең. Меңнәр түли кызлар, байлык каян? Гынахларга килми керәсем. Яннарында җегет карчыгалар уяу йөри, алып сатарлар. Киштәләрдән коньяк, шәраб сайлый яңа урыс, яңа татарлар. Карашлары балкый тантаналы, рекламалар яна гүяки, шахралар кафе рестораннар, кәйф сафа хурсин, безгә кил. Ә урамны каплый күләгәләр, төсләр сүнә, бәхет югала. Киң ишекнең тышкы тын төбендә кулын сузып утыра кыз бала. И сабыем, алчы, ал тиеннәр, жәл түгел дә күбрәк калмаган. Кичә генә юк идең бит монда. Каян килдең, кайсы заманнан? Көзге яфрак төсле йөзләреңә сызланмыйча ничек карыймсың? Иреннәрең сүзсез кыймылдыйлар. Кемне шулай, кемне каргыйсың? Иреннәрең сүзсез кыймылдыйлар. Бу дөньяга хак сүз әрәмдер. Нишлик җаным, түзик, сабырлыклар алтыннарга бәлки әйләнер. Сәмрук кош. Мин сәмрук кош бугай. Бирде Ходай игелеген күр дип мул ризык. Бирде Ходай амбар тутырып бодай. 100 ел, 1000 ел яшәп булырлык. Бөртекләрне саный белмәдем дип, җилгә чәчтем гүя яртысын. Ризык кадерен, вакыт кадерен белү аңга җитте килеп артык соң. Инде күрәм, бодай бөртекләре кышыл-кышыл түгел амбарда. Биниһая төсле ризыкны да кирәк икән уйлап кабарга. Һәм кабарсың көнгә син 3 бөртек, һәм 1 бөртек таман тыелыр, һәм соңгысын йотмый сакларсың син. Һәм шул килеш күзең йомылыр. Йыллар, йыллар, күпме калдыгыз сез гомер дигән серле амбарда. Тиеш бугай бодай бөртекләрен син берәмләп инде санарга. Гүзер, вакыт буйлап барганымны яшәү дип уйладым. Мин бәндә аша алмадым иң зур серен дөньяның. Ачышларым азмы күпме була язгандыр беләм. Тик алар юк, чагыштырсаң ачылмаган сер белән. Күпләрнең тыңлап сүзләрен, күп мәзәкләр аңладым. Яшәлдеме, юкмы, ләкин чынлап белә алмадым. Сөяләр дип алдандыммы, әллә үзем алдадым? Мәхәббәтме, юкмы, ләкин чынлап белә алмадым. Яшәүләрнең, бәндәләрнең күрдем чынын, ялганын. Дөнья дигән табышмакның җавабын таба алмадым. Bir гомер, Тәңрем, тапканчы хакыйкатьнең азагын.
аны білмей китәргә мин риза дия алмамын. Кояш шундый көләч әле, дөнья яшел, яшь әле, җәй шундый юмарт һәм тырыш, тантана итә тормыш. Яшел бакча, яшел урман, якты моң белән тулган. Тик моңсу сабырлык саклап, җилпенә сары яфрак. Юл буе яшел яланнар, кала сары саламнар. Кысылып кинәт, җилкенеп, йөрәк куя, җилпенеп. Синең өчен чәчәк җыям, эзләп сине сөйгәннәрем. Ишетмим җилләрнең сине тапмадык дигәннәрем. Ышанмый, ул калды ерак. Эзләмә дигән сүзләргә сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Çeşek җыям, булмасаң да янымда. Килмәсеңнәр белеп көтәм, күтсәм дә беразлап. Ышанмый, ул калды ерак. Сүзләргә сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Синең өчен чәчәк җыям, кызгармый калмас ара. Очрашуга мәхәббәтем чәчәкләр илдән ара. Ышанмый, ул калды ерак. Эзләмә дигән сүзләргә сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Сине көтәм, кил яшьлектән бүгенге көннәргә. Өлгергән алма рәвешле эленеп тора мизгел. Üzülмә дип иелә гөл, üzül дип исә җил. Күз ярмый кай арада üzülеп төшә алма. И гомер дип бөгелә гөл, тик исүен белә җил. Туган җирдә тиңем тапмаганмын. Тапкан төштән туган җир ерак.
Нишләп дигән сүзгә мин бер җавап таба алганым юк, мең сорап. Туган җиргә булган мәхәббәткә әйтерсең лә хыянат иткәнмен. Ике бөек сөю бер-берсенә ничек каршы килде икән дим. Хушлашканда авылым теләп калды, адашмаска язсын шәһәрдә. Кичер туган җирем, шулай язган миңа җирсеп яшәргә. Бәйет. Мәхәббәт мине күккә очырды. Мәхәббәт мине атып төшерде. Туялмыйм тиргәп күзең кашыңны, шулар ашады газиз башымны. И ялгыз башым, и тыныч башым, шулай дип тыныч түгелә яшем. Сау бул, хуш, сиңа бәхетләр телим. Үз бәхетемне уйлый ук белмим. Күргәч көлсәм дә, син бел инде, мин мәхәббәт өчен тере түгелмен. Үпкән кышканга йомгаклар ясыйм, мәхәббәтемә чыгамын ясыйн. Көям тик шуңа, табынып сиңа, кемдер бит тагын булачак фида. Дуслар, сөйегез, һич итмәм гаеп. Ә мин гыйшкыма чыгардым бәйет. See
Dünyаны мин күрмәс булган идем, жуйган идем көннең яктысын. Синсез кишләр килде артык тизләп, синсез таңнар атты артык соң. Син килдең дә көлеп таң аттырдың, яктылыгын көннең арттырдың. Бүләк итәм зәңгәр күкне дидең, болытларның җәйге аклыгын. Бүләк иттең шулай көлеп кенә йолдызларны, айның ак юлын, җирдә булган бакча, урманнарны, чишмәләрнең бәллүр сафлыгын. Тыңладым мин һич бер аптыраусыз, син генәме шулай шаярткан? Шаяртсаң да мин ышандым бик тиз, өстәп әйттең бер сүз, яратам. Ачылды да китте көн чаршавы, күктән узды татлы моң шыңлап. Кабул иттем күреп бар дөньяны, бүләк иттең аны син чынлап. Тырда йөргән чакта кыңгырау гүл, бүләк иткәннәрең истәгел. Шуннан бирле сине сагынганда, кыңгыраулар шыңын ишетәмен. Җирдә күктә кая барсам шунда, уям синең белән очраша. Бүтән хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Бүтән хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Син бөеккә ышып күздән киткәч, чыңлаганын күкнең ишетте. Күңелемне дәшкән күкем бәсен, мин кыңгырау диеп хис иттем. Җирдә күктә кая барсам шунда, уям синең белән очраша. Бүтән хыялларым чынга
көктә қая барсам шунда. Уям сенің белән очраша, бүтін хыялларым шынға аша. Зәңгәр қыңғыраулар шыңласа, бүтін хыялларым шынға аша. Зәңгәр қыңғыраулар шыңласа, шыңласа, шыңласа. Иртәләр килгән сайын, һәр көн сайын иртән торгач, тәрәзәләрдән карыйм. Болытлымы, аязмы дип, һаваның хәлен барлыйм. Иминме дим торган җирем, иделем, казан суым, шамалыйм җилнең, һаваның көчен, дымын, басымын. Циклоннар ерак булса да, күңелем тыныч түгел. Пайда була туган җирем, авылым, агыйделем, җилләрнең анда исмиме афәтле ачылары, акмыймы кушылып агу, сафмы ичкән сулары. Әй, сез җирдәш судашларым, дусларым, туганнарым, сезнең шатлык минем сөенеш, кайгыгыз минем кайгым. Туган җирем, торган җирем, язмышның ике яры. Бер үк елга, бер үк йөрәк икегә аерыламы? Гел саф түгел ичкән сулар, гел тыныч тормый һава. Мәгълүм тарафлардан килеп яман хәбәрләр ява. Ярлар тигез сакланачак, калмасак әгәр каушап. Аю ашый алмаячак, әгәр без аерылмасак. Кыялар какшамаячак, әгәр без каушамасак. Иделләр имин агачак, әгәр без аерылмасак. Тарихи бәйет. Ерак мәшриктан мәгърибкә чаклы, җәйрәп, җәелеп, бөек ил ята. Җиргә бөркеттән төшкән күләгә сузылып килә тарих буйлата. Татар галәме, килгән күршеләр хакимлек өчен фатиха сорап. Заманнар кичкәч, Мәскәүдән соңрак барып без хәер сораган сымак. Гасырлар шаһид, шаһид кавымнар, таралган дәүләт гүя сихрдән. Үлгән бөркеттән калҗа каурыйлар, йолкып кызгыннар, ләззәт кичергән. Бөек бөркеттән карашкы ясап, үз күреп шуны күккә чигәннәр. Кытгалар, ката канатлар җәйгән бөркетне гүя алар җиңгәннәр. Җиңелү раста, сихр тик бүтән. Кутырган шума сәбәп шул икән. Мәгърибкә чаклы килеп мәшриктан, зәхмәти шума тантана иткән. Күзгә күренмәс җәя тартылган, күзгә күренмәс уклар атылган, берләшеп шулай дошманнар белән айырган шума илне халкыннан. Гайрәтен дәүләт төнәп йодрыкка яу чаба чыкса җиңәчәк булган. Кузгалган әмма яшертен шума илне үзәктән җимерә торган. Хөсет, көнчелек, өстенлек, афәт, дулаган илдә мисле гарәсәт, мисле баһадир йөргән сатлык ир, ил башын җиңгән яман карашир. Хөсет, үч, мәкер,
иң яуыз шума, илнең гавамның сулышын бума. Далада ыран юктай югалган, дәүләт таралган, шума калган. Бетәр туктармы ул берәр заман, яңгырый аваз гасырлар ката. Уйда, җиһанда, мәгъриптән башлап, мәшрикка чаклы җәйрәп ил ята. Әгәр мине көннәр алдаса, кичләремдә өмет каралса, ал шәфәкләр яна алмашка. Бу дөньяда әле эшең бар, сагына белә торган кешең бар. Айра таулар, йыллар дисеннәр, таралыплар китсен зиһеннәр. Таулар, йыллар аша җил сөйләр. Синең әле җирдә эшең бар, сине сагынучы кешең бар. Онытылгандай хисләр, исемнәр, шәфәк сүнсен, утлар сүнсеннәр. Таныш йылдыз таңда сер сөйләр. Синең әле җирдә эшең бар, сагындыра алган кешең бар. Әгәр көннәр, кичләр алдаса, төннәремдә күкләр каралса, таныш йылдыз яна таңгача, мин кабатлыйм, әле эшем бар, төн йокламый уйлар кешем бар.
Сез Әхсән Баян шигырьләреннән төзелгән «Күңелдәге язгы уфыклар» дигән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәрләрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укыды. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан нәүбәттәге тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйләҗи, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.